Камал театрында шираттағы премьера. Көрнеклі режиссер Марсель Сәлимжановның туған күні оңайынан көрке деп исемленген спектакль тәқдим етілі. Декорациялар әзір, артистлар сәхне артында, утлар қойылған. Башладық. Бұл утопия болачак. Менә бұл жанр хәзер бик актуальләште. Гомумән менә ул фантастик, ниндидер чит планеталар турында, ни сәбәптәндер чыннан да ул бик нык хәзер популярлашты. Ул менә киноларда да бик күп хәртишрә башладылар. Халык, җәмәгатьчелек хыяллана башлады. Әлбәттә, бу безнең турында, безнең җирлек турында, безнең милләт турында хәтта. Мин әлеге пьесада уйныйм Тәлгать Чуртанов деген балыкчы, Палпади авыл балыкчысы. Һәм аңа бирем бирелә. Аңа справка бирелә. Син үтерергә тиеш, син урларга тиеш. Һәм инде спектакль буе менә уларны шыяламы, юкмы, гомумән ул була торган әйберме? Шуның белән көрәшү, анда кешенең акыл белән йөрәк көрәше. Акыл куша, йөрәк шыяламы, юкмы, менә шуның турында. Инспектор ролен башкарам. Әлбәттә, җиңел бирелмәде бу роль. Бик күп репетициялар, бик күп тырышлык кирәк булды. Үзендәге менә бу инспекторга хас сыйфатларны үзеңдә булдырырга бик җиңел түгел иде. Миңа спектакль бик ошады. Мин студент елларыма кайттым. Кишер басуы дигән спектакль бар иде. Менә нәкъ шул спектакльгә аваздаш Марсель Хәкимович куйган спектакль иде ул. Һәм менә әлеге спектакльнең дә Марсель Хәкимовичның туган көне алдыннан әзерләнүе ниндидер менә нечкә теге җипләр белән бәйли кебек тоелды миңа. Шәхсән мин менә шундый хисләр белән чыктым. Мин күп кенә яшьләрне бәлки белеп танып та бетермимдер, ләкин яшьләрнең уены җәлеп итте. Спектакльне карый башлаганда идея буларак шактый кызыксынып куйган идем. Азагы минем фантазиядә, минем уйда икенче төрлерәк булырга тиеш иде. Шуңа күрә мин азактан кульминациядә ук дип әйтик инде. Каядыр мин уйлаган хисләр, мин уйлаган уйларга таба бармаган аңлап, беразына буйыктым. Хәзер менә әле генә тәгаен фикер ясарга иртәрәк, чөнки бераз йөреп алырга кирәк бу уй белән, бу фикер белән, ләкин менә резонанс сизәм. Күңел һәм реаль сәхнәдә куелыш белән. Бу пьеса инде шундый фантастик пьеса, әмма дә ләкин барыбер шундый мөһим темалар күтәрелә. Мәҗбүри үзгәрешләр турында, мәсәлән, без гади тормышта да ниндидер мәҗбүри рольләр уйный алабыз. Һәм үз-үзеңне ишетү, ул иң мөһиме, һәм мин шундый уйлар белән чыктым. Үзеңне ишетү, тыңлау, үз юлың белән бару иң мөһиме.